Мөслимнең муз җәмгыяте бу изге эш өчен үз техникларын берде. Өмәдә җыелган чүпне төяү һәм бушатуда КАМАЗ һәм төягеч техникалар эшләде. Her yıl inде yaz җиткәч, именно менә зияратлар чистартуда инде катнашырга тырышабыз. Һәр өмәдә зиярат бит инде ул һәр кешенең мәңгелек йорты, барасы урыны. Шуңа күрә инде аны чистап тотарга кирәк булдырганча. Шуңа күрә һәр елда бу эшкә катнашабыз. Менә егетләр белән җыелып, беркем дә аңа каршы килми. Барыбыз да теләп дип әйтик. Каберләрен чистартып китәбез. Аларның рухларына инде дуа кылабыз. Шушы чистартып киткәч инде аларның күңелләре тынычлана, искә алулары булай инде. Искә алабыз ел саен. Мәңгелек йортыбызны җыештыруда райондашларыбыз һәр вакыт бик теләп катнаша. Мондый өмәләр елда язгы һәм көзге чорда үтә. Караучысы булмаган, чаган баскан каберлекләр дә шактый булуына игътибар иттек. Ел сайын шулай бер-ике көн зиратны чистартуда катнашабыз. Ветераннар советы белән, авыл советы белән. Монда безнең үзебезнең туганнар да бар. Туганнар арасында дуслар, оннан тагын бүген әле шулай сугыш ветераннарының каберләрен ухаживать итәргә хуҗалар булмаган зиярат каберләрен чистарттык. Үз теләгем белән килдем шушы зияратка. Менә чистартылмаган зияратларның нәйсе бар, бик күп. Шуларны чистартам, дуаларымны укып, савап булыр димен. Мөслим зиратында узган өмәдә 20-гә якын оешма предприятие, 300-дән артык кеше катнашты. Гомер-гомергә зират изге урын булып саналды. Һәрберебезнең якыннары шунда күмелгән. Аларның каберлекләре каралган, чиста булырга тиеш. Зиратларны тәртиптә тоту буын-буынга тапшырылучы бер юла ул. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.